Ислам динин кабул итүүнүн 1100 жылдыгы Жамих мәчите төзүлүшүнө истелик ташы куюу тантанасы. Яңа гасыр каналында карагыз. Assalamu alaikum muhtaram din qardoshlar. Хайырлы күн, хурматтли тамашачылар. Добрый день, уважаемые телезрители. Передвижные телевизионные станции ТНВ и ТНВ Планета работают на священной булгарской земле. Сегодня мы станем свидетелями торжественного мероприятия, посвященного 1000-столетию принятия ислама в Великой Волжской Булгарии. Именно здесь, 1100 лет назад, был официально принят ислам нашими предками, булгарами. Бүгін біз Рүстенде изге Булгар жерінде басып тұрабыз. Һәм біздің асыл мақсатыбыз да биредәге күркәм, илаһи, дулкынландыргыч мөхитне экраннар аша нәкъ менә сезгә тапшыру. Шул ният белән Татарстан Яңа гасыр каналының күчмә телевизион станцияләре бүгін биредә урнаштырылган. Санаулы минутлардан соң біз Булгарда ислам динен рәсми рәвештә кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган бәйрәм тантанасын яктыртырга керешәчәкбез. Торжественные мероприятия идут уже с начала этого года в школах, в вузах, научных кругах и в средствах массовой информации. А в эти дни мы являемся свидетелями кульминационных праздничных торжеств. Мы рады приветствовать здесь, в Булгарах, религиозных деятелей, национальных лидеров, активистов Всемирного конгресса татар из российских регионов, уважаемых гостей из разных стран. Среди гостей общественный деятель и политолог из Ирана, профессор Каирского университета, помощник президента Египта, председатель Египетского совета по международным делам, директор Центра стратегических исследований ИСЭСКО, член парламента Турции, член Совета безопасности при президенте Турции, тунисский общественный политический деятель, председатель Высшего исламского совета Алжира, заместитель Высшего исламского совета Алжира, профессор Национального исламского университета в Джакарте, председатель комитета по делам религии при правительстве Республики Таджикистан. Татарстан районнарынан да трансфер оештырылды. Оңайлы автобусларга утырып, милләттәшләребез, дин кардәшләр бүгенге истәлекле чараларда катнашырга килә алды. Спектакльләр, концертлар, күргәзмәләр хакында әйтеп тә торасы түгелдер кебек. Быелгы юбилей елы уңаеннан Казанның Булгар мәчете фасадын яңарту, махсус марка бастырып чыгару, медаль гамәлгә кую кебек эшләрдә каралган. Кичке сәгатьләрдә Казан Кремле диварларында һәм Булгардагы Ак мәчеттә бу көннәрдә яктылык тамашасы оештырыла. Аларны карарга да яшьләр, Татарстан кунаклары агалачак. Әлеге тема барыбызны да туплады. Бүген без бер сулышта, бер тында булып, дулкынлану белән мондагы чараларны күзәтәчәкбез. Чөнки күкрәгендә йөрәге типкән һәрбер татар өчен Булгар җире изге җир. Биредә моңарчыда 90-нчы еллардан башлап изге Булгар җыен үткәрелеп килде һәм меңләгән дин кардәшебез ушбу туфракка, ата-бабаларыбыз иң гадел, иң хак дин ислам динен кабул иткән җирдә сәҗдәгә уйырга, дуга кылырга омтылды. Бүген дә биредә әйткәнебезчә кунакларның исәбе-хисабы юк, көн салкын булуга карамастан. Вчера в Казани в парке Кырлай был установлен памятный камень на месте строительства будущей соборной мечети. Также в Казани прошел экономический саммит «Россия. Исламский мир». Казан-саммит 2022 состоял заседание группы стратегического видения «Россия. Исламский мир» и форум татарских религиозных деятелей. Сегодня все гости Татарстана принимают участие в празднике на священной булгарской земле. Шал Булгар тарихи рухани мәркәзебез бөтен дөньядан, Россия киңлекләреннән һәм үз җумһуриятебездән җыелган кунакларны лаеклы рәвештә бизәнеп, матурланып каршы ала. Соңгы дистә елларда биредә Зөя утрау шәһәрчегендәге кебек үк киң рәвештә төзекләндерү эшләре үткәрелде. Ислам академиясе, кунакханәләр, матур зәвыклы биналар, тарихи аллеялар төзелде. Булганнары тарихи истәлекле йортлар яңартып консервацияләнде, уңайлы инфраструктура булдырылды. Бу адымнарның барысында күркәм сүрәттә Яңарыш фонды башкарды. Аны гамәлгә куючы, быел үзе дә 85 яшьлеген билгеләп узучы мөхтәрәм беренче ил башыбыз, Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе, Россиянең хезмәт герое Минтимер Шәрип улы Шәймиевның исемен без олы рәхмәт хисе белән телгә алабыз.
И вновь вернемся ко дню сегодняшнему. Все больше и больше гостей прибывает на священную булгарскую землю. Сегодня здесь проходит изгиб Булгар жиыны, которого все ждали целый год. Эта традиция была заложена еще в 1989 году по инициативе Талгата Хазрата Таджудина, когда мы отмечали тысячелетие принятия ислама по хиджре. С тех пор каждый год в весенние дни весь татарский мир устремляется в Булгары почтить память предков, принявших ислам. Ибн Фадлан 922 елда Шилке улы Абдулла һәм аның улы Алмыш Җәгъфәр хан идарә иткәндә гарәп илчелеге составында безнең менә бу җирләргә килеп чыккан сәркәтип секретарь. Алмыш хан Багдад халифеннән дошманнардан саклану өчен кальга, ягъни крепость салуда булышуын сорый. Ибн Фазлан бу хакта түбәндәгеләрне бәян итә. Бер чак мин аңардан булай дип сорадым. Синең мәмләкәтең бик зур, мал-мөлкәтеңдә күп була торып, ни өчен син солтаннан кальгаңны аның акчасына төзеп бирүен сорадың? Җавабында Алмыш ханның чын мөэмин икәненә ишарә бар. Ул булай ди: "Моңа минем үз акчам малымда җитәр иде, ләкин мин ислам дәүләтенең малы хәләл юл белән җыелганга күрә бәхет китерер дип уйлаган идем." Дөрестән дә аның бу гозере өлешчә канәгатьләндерелә. Багдадтан килгән 5000 кешелек илчелек составында Хорасан, Нишапур, Мәрв, Харәзм төзүчеләре дә була. 922 елда Алмыш хан бик зур шанлы, матур шәһәр Булгарны киңәйтә һәм яңадан төзетә башлый. Бөек Булгар шәһәре 1236 елга кадәр яши дип яза тарих фәннәре докторы Равил Фәхретдин. Ислам официально был принят в 922 году как государственная религия Волжской Булгарии. С новой религией пришла письменность, наука, новые моральные устои. Восточная цивилизация органично влилась в культуру Средней Волги. Волжская Булгария стала северным форпостом ислама, а сама религия – объединяющей идеологией для разных народов, проживающих на территории Волжской Булгарии, и укрепляющим фактором для всего древнего государства. Борынгы сәяхәтчеләрнең дә Булгар дәүләте турында язып калдырган истәлекләре билгеле. Әйтик, Әл-Гарнати. Ул менә ниләр яза. Булгар тулысынча нарат агачыннан төзелгән бик зур шәһәрдер. Диварлары имәннән. Булгар тирәсендә бихисап төрле халыклар яши. Көннәр узын булганда 20 сәгать дәвам итә. Төн 4 кенә сәгатьлек. Кыш кергәч, киресенчә көн 20, төн 4 сәгать. Мин анда җәй көннәрендә уразамны тота алмыйча буздым. Эссегә түзә алмыйча җир асты мәгарәсенә кирип качтым. Салкын кышкы көннәрдә агачлар шартлап ярыла. Булгар кешеләре салкынга бик чыдам, чөнки ашаган ичкән ризыклары балдан әзерләнгән. Аларда бал бик арзан. Булгар сүзе үзе белемле дигәнне аңлата. Прибыло огромное количество гостей из разных стран и субъектов Российской Федерации, в том числе представители органов федеральной власти, участники заседаний группы стратегического видения России «Исламский мир», 13-го международного экономического саммита, 12-го форума татарских мусульманских деятелей. Сегодня в 12 часов дня здесь, на Соборной площади у Большого минарета, пройдет полуденный намаз. Для участников и гостей будут организованы чтение проповеди, исполнение мунаджатов, старинных татарских песен, выступления чтецов Корана, работа интерактивных площадок, город мастеров с торговлей различными изделиями, торговлей халяльной продукцией, товарами духовного назначения. На территории булгарского городища традиционно будут установлены праздничные шатры верховного муфтия Талгата Таджудина, Дум РТ и мусульманских учебных заведений. Булгар Ислам академиясе 2016 елда ачылды. Аның төп максатлары Россиядә ислам дине магистрлары һәм докторлары әзерләү аша 3 баскычлы мөселман мәгарифе системасын булдыру. Исламны өйрәнүгә карата ихтыяҗны тулысынча канәгатьләндерү өчен уңайлы һәм сыйфатлы дини белем бирү. Россиядә ислам диненең традицион формалары нигезендә конкурентлыкка сәләтле дини тәгълимат торгызу һәм үстерү. Россиянең күп гасырлык конфессиональ традицияләрен һәм төрле динле күп милләтле җәмгыять үзенчәлекләрен исәпкә алып, мөселман дин әһелләренең Россия өчен барлыгына интеграциясын тәэмин итү, дини экстремизм һәм радикализм идеологиясе таралуга даими каршы тору.
Также напомним, что самый большой в мире печатный Коран, внесенный в книгу рекордов Гиннесса, в настоящее время находится здесь, в Булгарах, и размещен в основном зале памятного знака в честь официального принятия ислама, неподалеку от которого мы и ведем трансляцию. Реализация этой идеи осуществлена при поддержке Республиканского фонда возрождения и личном участии Минтимера Шариповича Шаймиева. В силу уникальности и высокого уровня художественного исполнения этот Коран Министерством культуры Российской Федерации признан культурной ценностью. Булгар Ислам Академиясе карамагында бүген фәнни тикшеренүләр һәм белем бирү процессын оештыру белән шөгыльләнә торган Фән мәгариф үзәге, Россия галимнәре советы, Бөтен Россия мөселман руханилары берлеге, дини мәсьәләләрне ачыклау, фикер алышу һәм хәл итү максатыннан оештырылган киңәшмә органы, Россия ислам мирасын өйрәнү үзәге, Динара диалог үзәге, Бөтен Россия ислам китапханәсе бар. Академия ислам фәннәре магистрларын һәм докторларын түбәндәге юнәлешләр буенча әзерли: ислам хукукы, ислам дине, Коръән һәм хәдис белеме, ислам икътисады һәм финанслары. Академия шулай ук мөселман руханиларының, Россия һәм БДБ илләре мөселман югары уку йортлары мөгаллимнәренең квалификациясын да күтәрә. Бу шанлы уку йортында Татарстаннан гына түгел, Россия төбәкләре, Кавказ регионы һәм чит илләрдән дә килеп белем алучылар бар. Тема Булгара ярко и гармонично отражается также и в нашем искусстве. Опера молодого композитора Эльмира Низамова «Кора Пулат» посвящена одному из интересных периодов булгарского государства и написана на основе легенды о сожженных девушках. В центре оперы символ черной палаты, так называемой судебной палаты. И в эпилоге произведения мы понимаем, вся его былая красота оказывается очернена впоследствии пожара, сотворенного Хамном, завоевателем. Наши писатели, художники, хореографы тоже не безразличны к этой теме, к теме Булгар. Булгар дәвре турында истәлекләр галимнәрнең язмаларыннан тыш, ата-бабаларыбыздан килгән бихисап риваятләрдә дә саклана. Нәкъ шушы риваятлар аша без Габдрахман әүлия турында ишетеп беләбез. Ул имеш илчелек составында бу якларга килеп чыккан һәм күп кенә авыруларны дәвалап, исламча яшәү рәвешенә керткән. Габдрахман кыйсы дигән чыганак та булган имеш әле. Алтын Урда чорына нисбәтле зират хәзерге Яшел Үзән районының Олы һәм Кече Шырдан авыллары арасында да урнашкан. Кайбер фикерләр буенча, Болгар дәүләте таралгач, аннан күчеп киткән һиҗрәт кылган мөселманнар, аларның остазлары һәм табигыннар нәкъ шушы каберлектә яңа урында җирләнгән икән инде. Урта гасыр шагыйрьләре Габдрахим Мутазимани дәвренең атаклы шәхесләре дә үзләренең тәхәллүсенә Булгари дигән исемне кушып язганнар. Бусы да аларның үткәннәргә хөрмәт билгесе итеп карала. Сейчас в Булгарах идет не просто дождь, а град, но несмотря на это, у всех настроение, мне кажется, очень хорошее, как по-вашему, Эльдар? Әлбәттә шулай, монда кунаклар килеп тора, мөхтәрәм җәмәгать, шуннан да көн салкын булса да, чөнки изге җиребезгә мәхәббәт хисе, динебезне ярату, аларны менә шушы җирләргә туплый дип уйлыйбыз без. Монда бик масштаблы бәйрәм, кешеләр килә, агыла тора. Субханалла дип менә карап торабыз үзебездә, шаккатып. Бүген без тантанага килүчеләр белән дә әңгәмә корырбыз. Изге Болгар җыена ел саен килүчеләр дә бар. Алар арасында Хания апа. Исәнсез, Хания апа? Assalamu alaykum, hörmətli din qardaşlarım. Min monda Bulgar, izgi Bulgar җиренә бик теләп киләм. Моннан мин үземә дәрт алып, күңелләрем киңәеп кайтып китә. Үзем мин югары ислам мөхтәсибәтеннән мәчеттә укытам кызларны, бик теләп йөриләр. Шуның кадәренә барсы да минем белән бүген килделәр. Монда күңелләр иркенәя. Шуның кадәр рәхәт әйтеп аңлатырлык түгел. Менә изге Болгар җыены сезнең өчен нинди әһәмияткә ия? Ул безнең барыбызны да менә мөселманнарны, татарларны, ислам динендәге барлык кешене дә дингә өнди монда килүчеләр сөенеп кайталар. Тагын да барасылары килә аларның монда. Рәхмәт, бик зур уңышлар теләп калабыз. Сен сау булыгыз, эшләрегезгә уңышлар, бәхетле булыгыз. Амин, шулай булсын. Без дәвам итәбез.
Мы стараемся передать атмосферу праздника и, конечно же, знакомиться с гостями торжества. Здравствуйте, вы откуда? من أين أنتم؟ السلام عليكم، من أين أنتم؟ نحن أتينا من دولة الإمارات العربية المتحدة. أهلا وسهلا. Приехали из Объединенных Арабских Эмиратов. А с какими чувствами вы приехали? ما انطباعاتكم بهذا العيد الكريم؟ بلا شك يعني انطباع جميل جدا. نحن هنا في مدينة بلغار وفي جمهورية تترستان فرحون جدا بهذا الاحتفال الكبير الذي يحتفل به الشعب التتري في جمهورية تترستان وفي روسيا الاتحادية، وهذا يدل على مدى فخر هذه الشعوب بثقافتها وبدينها، وأيضا باحترام جمهورية روسيا الاتحادية لهذا التنوع وباحترامها أيضا للدين الإسلامي، خاصة مع ذكرى مرور 1100 عام على دخول الإسلام إلى منطقة الفولغا. У нас очень прекрасное впечатление о Казани, о древнем городе Булгар. Мы видим прекрасный праздник, мы видим, что татарский народ очень уважает и гордится этой традицией. Мы еще увидели, что и государство, то есть Российской Федерации, они уделяют большое внимание сохранению традиций, религии и вот празднование 1100-летия принятия ислама народом Волжской Булгарии, вот тому свидетельство. Спасибо, мы рады видеть вас здесь, на священной булгарской земле. Спасибо вам. А мы продолжаем наш праздник. Сегодня в прямом эфире у нас есть возможность пообщаться с гостями праздника, который проходит на священной булгарской земле. Здравствуйте, вы откуда, как вас зовут и как настроение? Здравствуйте, меня зовут Рафит, я с набережных Челнов, настроение шикарное, ведь в такой праздник нужно только радоваться. И никакой дождь нам не помеха. Действительно, а чем дорог вам этот праздник? Ну, тем, что это 1100-летие принятия ислама и долей, скажем, своих корней я являюсь, естественно, мусульманином. Поэтому всем сердцем принимаю данный праздник как свой. Я с вами соглашусь, действительно, событие, которое объединяет не только мусульман нашей республики, но и всей страны. Мы продолжаем общаться с гостями праздника. Здравствуйте, откуда вы? Здравствуйте, мы приехали из Нижнего Новгорода. С какими чувствами вы приехали на праздник? Нас переполняет чувство радости, то, что здесь очень много народу. Мы приехали, все-таки у нас очень большой религиозный праздник, 1100 лет принятия в Волжской Булгарии ислама. Мы очень рады этому, мы вдохновенно приехали на этот праздник. Нам очень приятно, здесь очень много гостей, очень много народу. Со всей России, можно сказать, вот так вот, собрались наши религиозные братья и сестры мусульмане. Мы очень рады этому. Мы рады видеть вас на священной булгарской земле. Мы желаем вам успехов и продолжаем наш праздник. Спасибо. Birga kelgan qo'noqlarning geografiyasi g'oyat keng. Bilganimcha siz Ufadan esanmisiz? O'zingiz bilan tanishtirib ketingizali. A'udhu billahi minash-shaytonir rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillah şükür biz Boshqirdistonning Respublika Boshqirdistonning Ufa qalasından keldik. Benim ismim Haji Vali Ahmad Hazrat. Bugungi kunga biz ko'pdan hazırlandik. Bugungi zo'r bayramga shunga ko'ra Boshqirdistondan Tatariston yerlarida yashagan o'zimizning yaqtashlarga, o'zimizning millatdoshlarimizga hamda butun diniy ahillarına bek ko'p salomlar olib keldik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh qardoshlarimiz. Bayram ushimi sizga nendayroq hislar kechirasiz? Bu bayram bek de xush keladi ko'ngillarimizga. Ne uchun deganda
1100 yıl элек безнең Булгар бабаларыбыз шушында Татарстан җирендә яшәгән безнең бабаларыбыз ислам динен кабул иткәннәр, алхамдулиллах, шөкер. Бу бит инде безнең тәнебезгә генә түгел, бу безнең җаныбызга ләззәт бирә торган безнең динебез, шундый хуш килә торган безнең Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бездән килгән, ул безгә аның сахабалары табигый сызлары түкми чәчми буынга тиклек китереп җиткергәннәр безнең шушы ислам динен үзебезгә. Шуңа күрә бу көн безгә аеруча кадерле, истәлекле, шуңа күрә бәйрәмдә халык күп, Аллага шөкер. Бик күркәм атмосфера, без дәвам итәбез, бәйрәмебез дәвам итә. Hörmətli tamaşaçılar, biz Tataristan Яңа Гасыр каналы һәм ТНВ Планета каналларында Изге Болгар җыенын турыдан-туры трансляциялибез. Бүген биредә әз генә салкын шарак һава булса да, матур итеп эре генә кар бөртекләре явып узса да, барыбер кешеләрнең күңелендәге җылылык һәм оптимизм кимеми, кешеләр барысы да мөхтәрәм делегация килгәнен көтә, кадерле кунакларыбыз килгәнне. Biz bugün dürüstten de İzgi Bulgar yerinde basıp durabız, hem bizden asıl maksatımız da biridagi көркәм ilahi dolqınlandırgıç mühitni ekranlar aşağı sizge tapşırу. Şol niyet bilen әйткәнебезчә Татарстан Яңа Гасыр телеканалының күчмә телевизион станциялары бүген биридә урнаштырылган. Программу сегодняшнего дня. Сегодня в 12 часов дня здесь, на Соборной площади у Большого Минарета, пройдет полуденный намаз. Для участников и гостей будут организованы чтение проповеди, исполнение мунаджатов, старинных татарских песен, выступления чтецов Корана, работа интерактивных площадок, город мастеров с торговлей различными изделиями, торговля халяльной продукцией, товарами духовного назначения. А на территории Булгарского городища традиционно будут установлены праздничные шатры Верховного муфтия Талгата Таджуддина, Дум РТ и мусульманских учебных заведений. Также с 21 мая в здании Болгарской академии состоится заседание Федерального оргкомитета по подготовке к проведению празднования тысячелетия принятия ислама в Волжской Булгарии. Әйткәнебезчә, кунаклар агыла, килә торалар. Бу бер яктан сөендерә һәм гаҗәпләндерә дә. Ничек шушындый салкынга түзебәйме? Безнең милләттәшләребез килә икән дип аптырыйбыз. Ләкин ул аптырысы түгел. Әлеге дә баягы кешеләрнең иман ләззәте, үз бабаларыбызның рухына баш иергә теләү менә аларны бирегә китергәндер дип уйлыйбыз. Татарстан районнарыннан да трансфер оештырылды бит. Уңайлы автобусларга утырып, милләттәшләребез, дин кардәшләр бүгенге игелекле чараларда катнашырга килә башлады. Инде безгә дә килеп сәламнар биреп китәләр. Якташлар да биредә очрый һәм шаккатасың. Россия киңлекләреннән, төрле төбәкләрдән килгән дин кардәшләребез биредә. Барысы да безнең белән фотосурәткә дә төшәргә телиләр, әйме. Һәм әлбәттә аларның килүе сөендерә. Кайсы яклардан гына юк. Түбән Новгородтан да, Чувашия Республикасыннан, Татарстанның үзеннән, Ульян якларыннан һәм хәтта чит илләрдән дә кунакларыбыз бар. Спектакльләр, концертлар, күргәзмәләр хакында әйтеп тә торасы түгелдер кебек. Быелгы юбилей елы уңаеннан Казанның Болгар мәчете фасадын яңарту, махсус марка бастырып чыгару, медаль гамәлгә кую кебек эшләрдә каралган. Кичке сәгатьләрдә Казан Кремле диварларында һәм Болгардагы Ак мәчеттә бу көннәрдә яктылык тамашасы оештырыла. Аларны карарга да яшьләр, Татарстан кунаклары агылачак. Әлеге тема барыбызны да туплады. Бүген без бер сулышта, бер тында булып, дулкынлану белән мондагы чараларны күзәтәчәкбез. Чөнки күкрәгендә йөрәге типкән һәрбер татар өчен Болгар җире изге җир. Биредә моңарчыда 1989 елдан башлап Изге Болгар җыены үткәрелеп килде һәм меңләгән дин кардәшебез ошбу туфракка ата-бабаларыбыз иң гадел, иң хак дин ислам динен кабул иткән җирдә сәҗдәгә уйырга, дуга кылырга омтылды. Бүген дә биредә әйткәнебезчә кунакларның хисабы юк. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Передвижные телевизионные станции ТНВ и ТНВ Планета работают на священной булгарской земле. И как вы видите, после града вышло солнце, настроение приподнятое. Много очень гостей, людей подходят к нашей точке, передают свои приветы. География, как мы видим, очень широкая. Мы рады этому событию.
Чтобы показать всю географию праздника, давайте познакомимся со следующим участником, гостем этого торжества. Здравствуйте, откуда вы, как вас зовут? Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Я из Дагестана, приехал с делегацией из Башкортостана. Так получилось. Очень рад с праздником вас всех, братья мусульмане. Не холодно, не мерзнете? Ну, ничего. Слава Богу, дождя нету, но погода так, Несмотря на это, как у вас настроение? У нас замечательное, очень хорошее настроение. Встречаемся здесь, многие братья приехали со всех регионов. Рад всех видеть. Вот так вот. Что я могу сказать? А мы рады видеть здесь вас, в нашей гостеприимной республике. Спасибо вам. Не первый раз в этом республике в гостях. Очень рады, всегда приветствуют, замечательно. Ждем следующих праздников. Рады видеть вас всегда. Спасибо. А пока мы продолжаем наш праздник. Шал Булгар тарихи рухани мәркәзебез бүтән дөньядан, Россия киңлекләреннән һәм үз җумһуриятебездән җыелган кунакларны лаеклы рәвештә бизәнеп, матурланып каршы ала. Соңгы дистә елларда биредә Зөя утрау шәһәрчегендәге кебек үк киң рәвештә төзекләндерү, яңарту эшләре үткәрелде бит. Ислам академиясе, кунакханәләр, матур зәвыклы биналар, тарихи аллеялар төзелде. Булганнары тарихи истәлекле йортлар яңартып консервацияләнде, уңайлы инфраструктура булдырылды. Бу адымнарның барысында күркәм сүрәттә яңарыш фонды башкарды. Аны гамәлгә куючы, быел үзедә 85 яшьлеген билгеләп узучы мөхтәрәм беренче илбашыбыз, Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе, Россиянең хезмәт герое Минтимер Шәрип улы Шәймиевның исемен без олы рәхмәт белән телгә алабыз һәм аларның килүен менә бу минутларда көтәбез. Мы напоминаем, что сегодня здесь проходит мероприятие «Изгиб Булгар Жина», которого все ждали целый год. И эта традиция была заложена еще в 1989 году по инициативе Талгата Хазрата Таджуддина, когда мы отмечали 1000-столетие принятия ислама по хиджре. С тех пор каждый год в весенние дни весь татарский мир устремляется в Булгары почтить память предков, принявших ислам. В этом году тоже гостей и участников очень много, несмотря на погоду, гости прибывают и прибывают. Тарихка бу көннәрдә һичшиксез күз салабыз һәм яңадан борынгы сәхифәләрне күз алдына китерәбез. Ибн Фадлан 922 елда Шилке улы Габдулла һәм аның улы Алмыш Җәгъфәр хан идарә иткәндә гарәп илчелеге составында безнең менә бу җирләргә килеп чыккан сәркәтип секретарь. Алмыш хан Багдад хәлифеннән дошманнардан саклану өчен кальга, ягъни крепость ныгытма салуда булышуын сорый. Ибн Фазлан бу хакта түбәндәгеләрне бәян итә. Берчак мин аңардан булай дип сорадым. Синең мәмләкәтең бик зур, мал-мөлкәтең дә күп була торып, ни өчен син солтаннан кальгаңны аның акчасына төзеп бирүен сорадың? Җавабында Алмыш ханның чын мөэмин икәненә ишарә бар. Ул булай ди: "Моңа минем үз акчам малым да җитәр иде әлбәттә, ләкин мин ислам дәүләтенең малы хәләл юл белән җыелганга күрә бәхет китерер дип уйлаган идем. Дөрестән дә аның бу гызыры өлешчә канәгатьләндерелә. Багдадтан килгән 5000 кешелек илчелек составында Хөрәсән, Нишапур, Мәрв, Хәрәзм төзүчеләре дә була. 922 елда Алмыш хан бик зур, шанлы, матур шәһәр Булгарны киңәйтә һәм яңа биналар төзетә башлый. Булгар шәһәре 922 елдан алып берничә дистә ел яшәгәннән соң илбасарлар тарафыннан вайран ителә. Бирегә килгән кунаклар белән танышуны дәвам итәбез. Исәнмесез, кайсы яклардан буласыз? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Без Пенза өлкәсеннән, Башылма районыннан, Решетин авылыннан, безнең авылыбыз татар авылы. Полностью елда киләләр безнең авылдан. Вот 10 ел инде теләгән идек килергә. Вот хәзер инде Аллаһ Тәгалә бирде, шундый
возможность килдек. Рәхмәт китерүчеләргә дә, җибәрүчеләргә дә, байрамы оештыручыларга да. Ул Татарстанның тарихы кайсы безгә бик кирәк, безнең телебез өчен, безнең динебез өчен. Дин безне бергәләштерә, без татарларны и тел бергәләштерә. Шулсыз без татарлыгыбызны онытмыйк дип, шуннан без яратып, шул Казанны да бигрәк яратабыз. Сезнең первый каналыгызны да. Рәхмәт. Бердәм булыйк алга таба да һәм ел сайын биредә күрешик. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Ведущийларны Син бақый язмышым, язғаным, үткәнім болғарым, бүгенім қазаным. Үш алып жырлардан, ұлардан, қызылардан, ұлғарым қазаным, шаула сен жырлардан. Үш алып жырлардан, ұлардан, қызылардан, ұлғарым қазаным, шаула сен жырлардан. Болгар җирләре менә шушы инде. Нинди салкын, очсыз, кырыйсыз җирләр. Әле сез чын салкыннарны күрмәдегез. Бу җирләр кышын ап-ак карга төренә. Нәрсә соң ул? Кар. Аллаһы Тәгаләнең бер мөгъҗизасы. Ул мөгъҗизаны күрү өчен кыр җиткәч кабат килми булмас. Монда яшәүчеләр ничек туңмыйлар икән? Күз алдыгызга гына китерегез. Күңелләрдә ышаныч булмый торып, мондый салкында яшәп буламы? Мондагы кешеләрнең күңелен дин җылытыр. Иншаллах. Менә күрерсез, бу җирләрдә Аллаһ кудрәте белән ислам дине таралыр. Безне алмышкан үзе каршы ала. Хуш килдегез, хөрмәтле Ибн Фатлан. Хуш килдегез, кардәшләр. Без сезне түземсезлек белән көттек. Аллаһы Тәгалә сездән разый булсын. Иссе гарәп чүлләрен үтеп, җил давыллар, боз яңгырлар кичеп, без Болгар җиренә ислам динен алып килдек. Ислам биредә яшәүче һәр кемнең күңеленә җылылык, ышаныч өрер. Кешеләр үзләрен тагын да бәхетле тоярлар. Бийек Болгар дәүләте иман юлында зур уңышларга, бийек үрләргә ирешер. Һәр өлкәдә зур нәтиҗәләр, зур уңышлар булыр, ил чәчәк атар. Болгар бөтен дөнья мөселман өммәтенең төньяк чигенә әверелер. Төрки традициялар белән берләшү нәтиҗәсендә биредә киләчәктә кабатланмас татар мөселман цивилизациясе үсеп чыгар.
Бүгінгі бейік вақиға 1000-2000 елдан соңда зор тарихи әхәмиятке ие булыр. Амин. Хайырлы сәгатті, туғаннар. Хайырлы сәгатті. Государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан, ансамбль танца «Казань», инструментальный ансамбль «Риваят» представили для вас программу, посвященную пришествию ислама в Волжскую Булгарию. Hürmetli тамашачылар, яңадан бүгінгі бәйрәм вакыйгаларына әйләнеп кайтабыз. Бирдә кунаклар бик күп һәм шушы мизгелләрдә биргә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов килеп төште һәм мәйдан аны каршы ала. Приехал президент Республики Татарстан, председатель группы стратегического видения России «Исламский мир» Рустам Нургалиевич Миннеханов. Среди гостей официальных лиц первый президент Республики Татарстан, государственный советник Республики Татарстан Минтимер Шарипович Шаймиев, заместитель начальника управления президента Российской Федерации по внутренней политике Анатолий Юрьевич Валикжанин, начальник департамента по взаимодействию с религиозными организациями управления президента Российской Федерации по внутренней политике Евгений Владимирович Еремин, заместитель министра культуры Российской Федерации Ольга Сергеевна Ярилова, заместитель председателя Комитета Совета Федерации по международным делам, заместитель председателя группы стратегического видения России «Исламский мир» Фарид Мубаракшевич Мухаммедшин.
Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Габдулгаязов улы Шейх Разиев шулай ук тантанада күренекле дин әһелләре дә катнаша. Алар арасында Россия мөселманнарының үзәк диния нәзарәте рәисе мөфти Талгат хәзрәт Таҗетдин, Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәте рәисе, Россиянең мөфтиләр шурасы рәисе Шейх Рауил Гайнетдин, Татарстан Республикасы мөселманнарының диния нәзарәте рәисе мөфти Камил хәзрәт Самигуллин, Төньяк Кавказ мөселманнарының координацион үзәге рәисе Исмаил Хаҗи Бердиев, Чечен Республикасы мусульманларының диния нәзарәте рәисе Салах Хаҗи Межиевлар бар. Среди почетных гостей также митрополит Казанский и Татарстанский Кирилл. Уважаемые зрители, пусть сегодняшний праздник озарит ваши сердца и обогатит ваши души. Нәкъ хәзерге мизгелләрдә мөхтәрәм делегацияны безнең мәйдан каршы ала. Хөрмәтле кунакларыбыз, безнең вакыйгаларның үзәге кайный торган урынга төп сәхнәгә таба баралар. Кунаклар барысы да күтәренке кәеф белән мөхтәрәм делегацияны, төбәкләрдән килгән имамнарыбызны, дин башлыкларын, күренекле кунакларны каршы ала. Бу искиткеч дулкынландыргыч күренеш. Монда кайсы гына милләт, нинди генә төбәк кешеләре юк дип әйтергә кирәк. Һәм әлбәттә, кунакчыл Татарстаныбыз аларны кылачаеп каршы алуы безнең өчен дә зур шатлык. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Дорогие телезрители, мы сегодня являемся свидетелями трансляции торжественного мероприятия, посвященного 1000-столетию официального принятия ислама в булгарском государстве. Это историческое событие, и мы сегодня являемся свидетелями этого события. Биредә чыннан да инде 1989 еллардан башлап Изге Болгар җыены үткәрелеп килде һәм меңләгән дин кардәшләребез ошбу туфракка ата-бабаларыбыз иң гадел, иң хак дин дип кабул иткән ислам динендә сәҗдәгә уерга, дуга кылырга омтылды. Бүген дә биредә икәнебезчә шактый гына күп кунаклар килде. Аларның да максаты ислам динен кабул итүнең юбилей тантаналарында катнашу һәм татарстанлыларның шатлыгын уртаклашу дип әйтергә кирәк. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов бу мизгелләрдә мәйдан халкы белән сәламләшә, исәнләшә һәм башка рәсми кунакларыбыз да аның белән бергә вакыйгалар үзәгенә таба атлыйлар, сәхнәгә таба. Тагын бер мәртәбә мөхтәрәм кунакларыбызны искә төшерик әле. 1100 ел. Среди гостей официальных лиц первый президент Республики Татарстан, государственный советник Республики Татарстан Минтимер Шарипович Шаймиев. Республики Татарстан Рустам Нургалиевич Минниханов, государственный советник Республики Татарстан, герой труда Российской Федерации Минтимер Шарипович Шаймиев. Председатель Государственного совета Республики Татарстан Фарид Хайруллович Мухамедшин. Премьер-министр Республики Татарстан Алексей Валерьевич Песошин, министр культуры и спорта Республики Казахстан Даурен Аскарбекович Абаев, заместитель начальника управления президента Российской Федерации по внутренней политике Вылегжанин Анатолий Юрьевич, начальник департамента по взаимодействию с религиозными организациями Управления президента Российской Федерации по внутренней политике Евгений Владимирович Еремин, заместитель министра культуры Российской Федерации Ольга Сергеевна Ярилова, заместитель премьер-министра Республики Татарстан Василий Гаязович Шейхразиев, директор некоммерческого благотворительного фонда Фонд поддержки исламской культуры, науки и образования, город Москва Александр Владимирович Жданов, глава Спасского муниципального района Республики Татарстан Фаргат Вагизович Мухаметов, Верховный муфтий, председатель Центрального духовного управления мусульман России Талгат Хазрат Таджуддин, муфтий шейх, председатель Духовного управления мусульман Российской Федерации и Совета муфтиев России Равиль Хазрат Гайнуддин, муфтий Духовного управления мусульман Республики Татарстан Камиль Хазрат Самигуллин, председатель Духовного собрания мусульман России муфтий Альбир Хазрат Кырганов,
председатель Высшего совета по исламским вопросам Королевства Бахрейн, его превосходительство шейх Абдул-Рахман Мухаммед Рашид Аль-Халифа, председатель Координационного центра мусульман Северного Кавказа Исмаил Хаджи Бердиев, митрополит Казанский и Татарстанский Кирилл. Сөз Татарстан Республикасы президенті Рүстем Нурғалиұлы Миңнехановқа. Рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләребез, хөрмәтле мөфтиләр, хәзрәтләр, уважаемый владыка, митрополит Кирилл, дорогие друзья, гости нашего праздника. Сегодня знаковые события не только для Республики Татарстан, это знаковые события для мусульман всей России и мусульман всего мира. В рамках 1100-летия проходит большое количество мероприятий. Как всем вам известно, этот праздник главой государства, президентом Российской Федерации Владимиром Путиным, этот праздник объявлен как общее федеральное мероприятие. Несколько минут назад наш председатель оргкомитета Марат Шакиржанович Хуснуллин провел и заслушал итоги подготовки и работы оргкомитета. И, конечно же, мы в этом году в рамках нашего 1100-летия провели Казань-саммит, 13-й раз, провели заседание группы стратегического видения России «Исламский мир», огромное количество зарубежных наших гостей, более 75-76 стран, 27 послов принимало участие, и часть из них вместе с нами. Это огромное событие для всех нас. Я, прежде всего, хотел бы здесь отдельно отметить, значит, Талгат Таджуддина, который начал как бы эту работу по этим святым местам. И, конечно же, отметить работу Фонда Возрождения. И руководил этим процессом наш первый президент Ментимир Шарипович Шаймиев. Вот все эти составляющие позволили мусульманам Республики России, нашим гостям, увидеть, на каком уровне 1100 лет назад на государственном уровне наши предки приняли ислам. Мы искренне благодарим вот каждого из вас. Хаммагызга да бек зор рахмат. Белесіз біздің үләмінде болуыңыз біздің үшін зор шатлық. Дүниялар тыныш болсын. Республика гырлап тұрсын. Россиябыз күчлі болсын. Хаммагызга да исәнлік сау. Всем вам здоровья крепкого. Всем вам огромные слова благодарности. То, что вот мы все вместе. И, конечно же, вот это святое место для нас, мы всегда будем почитать, помнить и знать. А то, что вот вы вместе с нами, это поднимает имидж вот нашего святого места Булгара. Всем большое спасибо. Бигзур Ахмад Хаммагзгада. Бигзур Ахмад Рустам Нургалиевич. Уважаемые гости, в адрес республики поступают поздравления с юбилейной датой. В своем приветствии президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин отметил: принятие Волжской Булгарии ислама стало одной из знаменательных вех в истории нашей Родины, оказало значительное влияние на ее становление как многоконфессионального государства, сыграло важную роль в формировании единого и сплоченного многонационального народа России. На протяжении многих столетий российские мусульмане вносили и продолжают вносить большой вклад в развитие страны. Их яркие достижения в самых разных сферах – неотъемлемая часть нашего богатейшего исторического, научного, культурного и духовного наследия. В послании президента Турции Реджеп Таyyip Эрдоган поздравил всех мусульман со знаменательной датой – 1100-летием принятия ислама, и выразил уверенность, что праздничные мероприятия в Татарстане будут способствовать дальнейшему развитию экономических и культурных отношений между Россией и исламским миром.
Председатель правительства Российской Федерации Михаил Владимирович Мишустин подчеркнул, что Россию и исламские государства связывают прочные узы дружбы и глубокого уважения. 1100-летие принятия ислама в Волжской Булгарии – это важнейшее историческое событие для России, Татарстана и всего исламского мира. Сөз Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе, Россия Федерациясының хезмәт геройы Минтимер Шәрип улы Шәймиевкә. Hürmetli din kardeşlerimiz, hürmetli konaklarımız, halkımız, sizge aytasım kile şın көңілден зур рахмәтләр. Bu birinчигенә мәртәбә мына илдә шушындый хәл, дөньяда төрле хәлләр бара дип җыелган булса да яхшы гамәл булыр иде. Без бит сезнең белән инде ничә еллар буена шушында җыелышып, шатланып, бер-беребезгә карап, ышанычыбызны арттырып, тотынгач инде бу эшләрне эшләп була торган халык без дип ышанып китәчәкбез дә ел сайын бит шулай. Ел сайын. Менә үзегезгә бүгенге көндә бу хәлне, бу инде дөресен әйткәндә гасырлар буе көтелгән, Аллага шөкер әле бу көн килде. Инде бүген ул турыда бик күп әйтелде. Менә әле хәзер тагын совещание Мәскәү белән дә булды. Сезгә бик күп рәхмәтләр, сәламнар әйтергә куштылар. Тотынсак бит булдырабыз. Менә бу елларда шушылай әйттереп, әле ул бу җыелга гына җыелу булса, үзе бер зур вакыйга булыр иде. Шул ук вакытта бит әле бу көннәрдә менә 3 көн инде ислам дәүләтләре белән дөнья буенча, әле экономика буенча, сәясәт буенча алар белән очрашып бит сөйләшәбез. Дөресен әйткәндә, президентыбыз анда кунакка барган кебек түгел, аның кунакка барган зур кунак килгән кебек итеп каршыларлар, күпме конкрет эшләр эшләнә. Чөнки Россиянең дөнья күләмендә ислам динен инде шушылай иттереп алга җибәрү ул зур көндәлек эш. Ул дөресен әйткәндә безнең ихтияр кешебезне дә тасвирлый. Булган халык икәнебезне дә тасвирлый. Шуңа күрә инде шушындый елларда, менә шушындый хәлдә матур иттереп, менә шулай матур иттереп утырып, күңелләр күтәренке, һава торышына да карамастан, һава торышы әйбәт ул, чөнки яңгыр булса икмәк була. Шуңа күрә менә шатланып бетеп булмый. Шатланып бетеп булмый. Һәр елны киләсез бит. Инде дөресен әйткәндә, беренче вакытта үзебезнең дә dini хәзрәтләрендә чакырып булмыйдыр. Андый вакытларда булды. Талгат Таҗетдин сезнең беренче килеп монда көрәкләр алып, шушылай иттереп казый башлаган чакларыгызда. Он первый проходит, потому что я каждый раз об этом говорю, и невозможно это не говорить первопроходцев, кто здесь начал. Раньше нас приходили. Начали, значит, археологические работы и доказательную базу создавали. Я вам хочу сказать, если не было бы за эти годы доказательной базы, изучения, вот и службы и геологические, и иные изыскательские работы, научные работы, если бы не было вовлечено со всей России и из республики, тогда об этом дне бы сегодня мы не могли бы еще и мечтать, может быть, даже и не представляли. Ведь то, что за эти годы, вот, с вашим участием, живые, живые свидетели, һәр елны килеп, ничек үзгәрә, нәрсәләр төзелә, шушыны фәнни безнең инде шөгыльләнә торган ЮНЕСКО белән хезмәткәрләребез, Аллаһка шөкер, аны бит исбат иттеләр. Бу бит исбат ителгән. Ул менә шушылай гына безгә ошаган да икән, Болгар җире булган икән монда. Менә шул дижерлектер, алар ил буенча да бар, мондай былай иттереп аны дөнья үзе таныды. Галимнәр, меңәрләгән галимнәр моны карап, ризалыгын биреп, ЮНЕСКО аша бердәм шушындый хәлнең булуы, вакыйганың булуы расланды.
Бұл дұрысыңын айтканда бик зур іш, бүтін халқымыздың барымызында. Ол фәндәшилерме, башқашта жерні қазилармы, мына бүтіні біздің бірден болып, бірге тұтынып, шушын ішлеуіміз, ол біздің бұлған халық екені бізіне. Бұлған халық екеміздің расылы. Шуңа көре де біздегі әйтеміз екен, біз бұлдырабыз деп. Ол оннан мұнаңына келген, жилбілігіне келіп кете тұрған сөз түгел. Ол біздің жүрегімізден шыға. Чөнки бұл өзіміздің ихтияр кішіміздің, сила воли какая нашего народа. Тех людей, которые верят в ислам, вот оно проявление где. И то, что это доказано и подтверждено ЮНЕСКО, это уже, как говорится, не подлежит обсуждению, почему это доказано тысячами учеными. Это исторический факт. Вот это трудно себе представить, вот в каком состоянии мы сейчас находимся и что нами с вами вместе сделано. Огромное спасибо всем и всем. Всем, кто участвовал, ученые или там землекопли, значит, динагаллариндар алдангалетта, вот бұл біздің ортақ ішіміз. Это наша совместная работа. Совместная работа и сидящих здесь, и вообще всех отраслей, включая и высокую науку, и конкретные дела. Вот это наша с вами работа. И то, что поддержано ЮНЕСКО и доказано, и то, что поддержал Владимир Владимирович Путин, это ведь в этих условиях, вот так сказать, значит, и утвердить сегодня 1100-летие Расланган, утверждено, это эпохальное событие. Другими словами это даже не скажешь. Огромное спасибо всем и вся. Вот сейчас еще Рустам Нурвалевичем шли сюда, на эту площадку. И президента нашего не остановишь. Он говорит, Митим Шарипович, тут нам надо еще доделывать, ну так, чтобы, значит, хорошему, как говорится, конца нет, но мы это способны вот так сделать для того, чтобы могли гордиться все. А есть чем гордиться. Аллаха шүкір, бұл бик зур дұрысыңын айткенде жеңу бұл. Құтлым барығында, исәнлік, саулық, еменлік. Рахаттанып, яшарға, ішлерге ясын. Исәнлік, саулық барымызға. Минтимир Шарипович, рәхмәт сезгә. Сүз Россия мөселманнары үзәк диния нәзарәте рәисе баш мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдингә бирелә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Монда шайтанның керегі жоқ, шапмағыз қолына. Мұхтарам президентіміз, Татарстан президенті Рустам Әфенді Нұрғали. Ondan da evvel prezidentimiz de bugün bütün devletin de halkın da kengişçisi, o ustazımız da ömrü boyuna Allah'ın cümüşün başkaruşusu Min Timir degen bizni de Timir itirge tırışkan Şerif oğlu. Aziz konaklar, duyufunal kiram a'izza, المشاركين في هذه الاحتفالات العظيمة بالنسبة لنا ولكم ولله ولملائكته ورسله الحمد لله ب1100 سنة من قبول الإسلام دينا رسميا للدولتنا البلغار. Tebrikliyiz. Yıl boyunca mındı bayramlarımızı ötükeremiz. Bugün bütün ilimiz bilen, çit illerden kelgen konaklarımız bile birge birbirimizni tebrikliyiz. Мы очень много в последнее время говорим о идентичности. Что такое идентичность? Чтобы каждый оставался в том виде, в каком он есть. В Европе уже не знают, с кем жить, кого на чего поменять. Но сколько бы ни меняли, ослу еще очень большой хвост приделать и рога поставить. Он все равно конем не будет. Мы не мичурины, мы рабы Божьи, на земле живем, на той, который дал Бог. И поэтому этот праздник и восстановление гражданской идентичности каждого народа, каждого племени, 193 народа России объединило в себе
Это Бог объединил. Пример Организации Объединенных Наций. Чем больше праздников, тем меньше войны, чем больше застолья, тем больше взаимопонимания. Поэтому у нас в исламе и хадж есть. А вот это у нас тоже как хадж. Нас объединяли всякие радикалисты, что это по язычеству собираться в Булгарах. Тогда и в доме жить язычество. Побыстрее в могилу и на тот свет. Жить и жить, потому что Аллаху аль-хайюл кайюм. قالوا لنا أن هذه زيارات المقابر مجوسية. هنا أجدادنا، هنا آباؤنا وأمهاتنا، جداتنا، علماؤنا وزعماؤنا. إذا كان هذا هو المجوسية الاجتماع والاحتفالات فإلى القبر وعلى الدوام للحساب عند الله تبارك وتعالى فليتعجل من هو يريد. Şunun içinde biz bunda geldik, kim ikenliği bizni? Allah karşında da, bende karşında da, bütün dünya, Rusya'da da, bütün dünyada da Bulgar Tatarının kim ikenliğini, Tatarını bulay da bileler idi. Bulgarını bilip bitirmeyler yani. Tanıdık da, tanıttık da Allah'a şükür. النبي صلى الله عليه وسلم يقول من لم يشكر الناس لم يشكر الله. Kişilerge şükürlü, rahmetli bula almayan kişi Allah'a da şükürün kıla almaz. Şunun için bugün sizin aldığınızda, bunda benim turumda küp söylediler, söylesinler, elde söylerler Allah koşsa. Lakin bu işini amelge aşırıp, şu şekilde Bulgar ilin, bütün ilimizge, bütün dünyamızga, beyramla uzibis, taktavut keredir anı. Prezidentimiz Vladimir Vladimirovich Putin kuşmasa da, yıl sayın. Lakin o kuşup durdu, uzamın da kildi. Hazır onun kuşuğu bilen, ütkerigiz, bütün dünya boyunca ütkerigiz. Şartlanığız, kuanığız deyip, bütün hazretlerimiz, sinirliğimiz var. İlimizde 80'den artık müftiyette var indi hazır. 800'de bulur. Meşitlerimiz 7500 ilimiz boyunca. Barığız isminden barığızın aldığımızda şehadetimizni birine ruhsat ettiğiz. 2 minut kına. Ul şehadet. En evvel bizim bütün bu izgi işlerimizni baş konuşuyor. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, кто не сможет благодарным людям, тот не сможет быть благодарным и Богу. Мы только мечтали, только молились, пытались, но вот эту нашу идентичность, всех мир знает, кто такой татарин. Ну, по монголам, по Чингисхану, по Батыю. А мы до них тут были еще, передовой отряд. 1000 лет тому назад, с Кавказа. С кубанских степей, от Крыма сюда пришли. И вот сейчас президент нашей страны обязал восстановить идентичность и сообщить об этом всему миру. Поэтому те, кто претворяет это в реальность нашей жизни и служит отчизне, и доказывает, что у нас не иностранцы, мы не чужаки, и кровь, и плоть у нас из этой земли, прямо в сердце единой России. Альхамдулилля, я издал указ, тоже как те. Указ Фарман, бисмиллахи рахмани рахим, номер 1122, на основании решения Президиума Центрального духовного управления мусульман на России в связи с 1100-летием принятия ислама в Волжской Булгарии, завидные заслуги в деле духовно-нравственного возрождения общества и весомый вклад в сохранение исконного отечественного духовного наследия, укрепление мира и согласия между народами и последователями традиционной конфессии России наградить медалью Мухаммад Расулуллах, Мухаммад посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, степени Талха бин Убайдилля, радиаллаху анху, президента Республики Татарстан Минниханова Рустама Нургалиевича. Аллаху Акбар.
Muhterem ustazımız da ömrüm boyuna Allah'a şükür birinci 89 yılda 1100 yıllıkını ay boyunca ötkergen edik. Biz bir ay bile başlıyoruz, tünde işini başlıyoruz. Tün bulmuş gün yok. Kıyaş bayığa başlana. Şol vakittan ok 1100 yılını ötkergende de minlegen halklar bile 33 devletten Mintimir Şerif Şeymiyev başladı. Bugün de devam et Allah'a şükür. Köp ömürler bu asırının bugün tulusunca itirip, şuşlaytırıp yemli beyramlar ötkerülerini, yollarını, meşitlerimizni, tiyatrolarımızı, stadyonlarımızı barısında bütünüsün kim ikenligimizni tanıtırlık itirip hizmetine Allah hayırlı devam nasip eylesin. Это орден доказательства его достоинства и благодарности нашей огромной. Альхамдулиллах. Указ формат номер, оказывается, такой, 1322. На основании решения Президиума Центрального духовного управления мусульман России и в связи с столетием принятия ислама в Волжской Булгарии, завидные заслуги в деле духовно-нравственного возрождения общества и весомый вклад в сохранение исконного отечественного духовного наследия, укрепление мира и согласия между народами и последователями традиционных конфессий, наградить орденом Аль-Хамду восхваление и слава степени Саида ибн Зайд, радиллаху анху, шейха Разиева Василия Аязовича, заместителя премьер-министра Республики Татарстан, председателя Национального совета Всемирного конгресса татар. Во всем мире сейчас татар есть и знают. Сөз Россия Федерациясы мусульманнарының диния нәзарәте рәисе Шейх Рауил хәзрәт Гайнетдингә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин вал гакибату лил муттақин вассалату вассаламу аля расулихи саййидина ва хабибина Мухаммадил Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям ва аля алихи ва асхабихи аджмагин амма бa'д. Din mübinde muhterem gaziz kardeşlerim, hürmetli millettaşlarım, hürmetli vatandaşlarım, hürmetli dereceli konaklar, cümlegizni her birimizge en yakın bulgan İslam selamı bilen selamlayım. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu deyip hem Allah Rabbimizin rahmeti, şiksiz bereketleri İki dünyada da saadeti cümlemizge nasip bulsa ide deyip izge dualarımını kılam. Muhterem Tatarstan Respublikası Prezidenti Rüstem Nurgaliyevich Minnikhanov, muhterem Devlet Kengeşçisi Tatarstan Cumhuriyeti'nin birinci prezidenti Mintimir Şerif oğlu Şeymiyev, hürmetli zor konaklar hem muhterem Mufti Hazret Talgat Taceddin Canapları. Elhamdülillah bugün bizning Bulgar yerimizde ulu bayram, lakin bu bayramımız bizning bütün Rossiya Federatsiyasında federatsiya olarak ötkerilir. Allah'a şükür bizning prezidentimiz Vladimir Vladimirovich Putin'nin kararı nigizinde, devletinin постановлениясы nigizinde biz bugün
Россия Федерациясының түрлі төбәкләрендә үткәрелә башлаган бәйрәм чараларының кульминациясына бире Булгарга җыендык. Булгарда Татарстан хөкүмәтенең улы тирән тырышлыгы белән бүген искиткеч, матур, дәрәҗәле, затлы чаралар үткәрелә. Шуның өчен мин ихлас калбымнан, күңелемнән мөхтәрәм Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевичка тирән ихтирам, хөрмәт, рәхмәтләремне белдерәм. Аның исменнән бөтен хөкүмәткә һәм дәүләт органнарына һәм бу матур бәйрәмнәрне үткәрүгә көчен керткән кардәшләребезгә барысына да Аллаһ разый булсын дип әйтәм. Аллаһ әҗерен бирсен дип әйтәм. Аллаһ тәбарака ва тәгаләнең рәхмәте белән бу изге Булгар җиренә әле 1989 елда без бәйрәмгә килгәнче, кунакларны китергәнче, мөхтәрәм Тәлгат хәзрәт Таҗетдин бу җиргә килеп, дугалар кылып, тәүбәләр кылып, халкыбызны шушында ияләштерә башлап, һәм бу Булгар җирен күтәрүгә бик зур өлеш керткән һәм аның төп сәбәпчесе булган кеше дип Тәлгат хәзрәткә ихлас рәхмәтемне белдерәм. Чын күңелемнән, мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, без татар милләтенең, мусульманнарның берлеген, бердәмлеген һәм бәйрәмне дә, һәм төрле вакытларда авырлыкларны да бергә үткәргәнбез, бер-беребезгә көч биргәнбез икәнне онытмыйынча киләчәктә дә шулай яшик. Бүген ничек итеп бәйрәмебезне матур үткәрәбез. Я очень коротко сейчас скажу. Дорогие мои братья и сестры, дорогие мои соотечественники, дорогие высокие гости, уважив нас, приехали на землю Булгар наши высокопоставленные, высокочтимые гости, наши братья, друзья. Здесь и ученые, и государственные деятели, и послы, дипломаты, альхамдулилля, наравне с нашими богословами, теологами. Да вознаградит вас Всевышний Аллах за поддержку ваших мусульман, живущих в Российской Федерации. Я слова своей огромной благодарности хочу выразить лидеру нашей нации, нашей России, президенту Владимиру Владимировичу Путину, за то, что он поддержал инициативу российских мусульман о праздновании 1000-летия принятия ислама народами Волжской Булгарии и официального объявления ислама религией Волжской Булгарии. Поэтому, альхамдулилля, на федеральном уровне, на уровне президента, правительства, мы сегодня с поддержкой наших региональных руководителей празднуем во всех территориях нашей страны наш юбилей 1100-летия принятия ислама. Поэтому хочу искренне выразить за такую организацию, за высокую организационную и содержательную организацию нашего юбилея на территории Республики Татарстан, президенту республики, руководству в целом республики и всем тем, кто внес свой вклад, чтобы на высочайшем уровне прошли мероприятия в Республике Татарстан. И как сегодня во время оргкомитета глубоко уважаемый Марат Шакирзянович Хуснуллин и глубоко уважаемый президент Республики Татарстан Рустам Нургалиевич Минниханов сказал, мы, завершая в этом году юбилейные мероприятия, будем проводить в Москве. Иншаллах, вместе будем со всем народом, возможно, и с участием нашего президента страны Владимиром Владимировичем Путиным,
в Москве будем отметить общегосударственный наш праздник мусульман нашей страны. И, альхамдулилля, к этим мероприятиям идут большие сейчас оргвопросы. 9-10 июня на территории, где ушла из земной жизни царица двух ханств, Казанского ханства и Касимовского ханства, мы откроем хайкаль, памятник нашей царице, символу татарских женщин, наших мусульман, Сюмбике, иншаллах, напротив ханской мечети в Касимове. И приглашаю вас также приехать на эти торжества. И, безусловно, во всех наших регионах, альхамдулилля, и строительство мечетей, и открытие университетов наших исламских. И, конечно же, мы в Москве будем проводить международный мусульманский форум и итоговое наше заключительное мероприятие с высокими гостями из арабского, мусульманского мира, министров вакуфов и исламских дел, верховных муфтиев этих стран и, конечно же, вместе с нашими руководителями органов власти и государства, надеемся, во главе с Владимиром Владимировичем Путиным. Этот праздник объединил всех нас. Это сплотил всех нас. Несмотря на те тяжелые дни, мы едины в поддержке нашего президента, едины в поддержке лидера, который является гарантом наших и религиозных свобод, и гражданских свобод. И мы по сохранению наших духовных, нравственных ценностей, иншаллах, будем и дальше оказывать всяческую поддержку главе нашего государства. Еще раз, дорогие мои братья и сестры, жан калыбымнан сізні барығызны да тәбрик итәм. Мұхтарам Тәлғат хәзрәт, тәбрик итәм мындай улы бәйрәмебез белән, чөнки әгәр сез башлап йөрмәгән булсагыз 80-нче еллардан мындай зур дәрәҗәле дәүләт Россия Федерациясындагы бәйрәмгә без бүген ирешә алмас идек. Һәм тирән ихтирам белән иң улы рәхмәтләремне белдерәсем килә Мөхтәрәм Минтимер Шәриф углы Шәймиевка. Әгәр дә аның аңлавы, әгәр аның жаны белән, тәне белән шушы Булгарны торгызык, күтәрик диеп хезмәт итмәсә, мондый бүгенге бәйрәм үткәрерлек безнең яткарларыбыз, хатирәләребезне торгызу булыр идемени. Шуңа күрә Аллаһ разый булсын, Мөхтәрәм Минтимер Шәрипович. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бәйрәм белән. Слово митрополиту Казанскому и Татарстанскому Кириллу. Хайрликен, уважаемые собравшиеся сегодня на этом святом месте для вас, ну и для нас тоже, если вы заметили, что мы всегда вместе. Быть вместе – это наше призвание сегодня на этой земле, потому что много веков мы живем бок о бок, мы живем, глядя из православного храма на мечеть, из мечети на православный храм, помогая друг другу в этой жизни и совершая каждый свое дело, на которое призвал его Всевышний Бог. Я сегодня, так же, как и все вы, хотел бы сказать слова большой благодарности нашим руководителям, тем, кто вернул это святое место к жизни, которое, казалось, было бы уже давным-давно уничтожено и растоптано, но Бог возродил в душах людей, вновь возогрел это пламя веры, которое в конце концов вернуло нам эту святыню. И если вы заметили, что солнце-то было тогда, выходило, когда говорили эти наши великие люди, когда говорил наш президент, уважаемый Рустам Нургалиевич, когда говорил наш первый президент,
уважаемый Метирми Шарипович, когда говорил наш замечательный проповедник Талгат Таджудин, и да солнце светило нас как некое Божие благословение. И я желаю всем нам с вами, чтобы эта божественная благодать, это солнце, то, которое сейчас выглядывает и которое как знак Божьей любви к тем, кто живет в мире и согласии, чтобы оно всегда освещало наш путь. Путь по этой земле, в жизнь вечную, в Царство Небесное, которое наследуют те люди, которые живут по Божьим законам. И я желаю всем нам с вами, чтобы мы как можно больше терпели друг друга, уважали друг друга, потому что из маленькой ссоры может произрасти большая война. И вот эта война, в которой сегодня мы оказались, в которой сегодня эти военные действия идут рядом с нашими границами, они свидетельствуют о том, что как хрупок этот мир. И для нас с вами это большая ответственность перед Всевышним хранить этот мир в наших семьях, в наших душах, в наших домах, на наших улицах, в наших городах и селах. И пусть этот мир всегда будет над нашей землей, и Божие благословение пребывает над нашей Россией, над всеми теми, кто с любовью и благодарностью Богу несет свое служение здесь. Бигзур Ахмед. Слово председателю Духовного собрания мусульман России Альбиру Хазрату Кырганову. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассаляту вассаламу аля хайри халкихи Мухаммадин ва аля алихим ва сахбихим аджмаин. Hürmetli vatandaşlarımız, milletteşlerimiz, din kardeşlerimiz, hürmetli konaklarımız. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Mine Allah'a şükür biz sizin bilen alı tantanalarımızın şahitleri bugün İzgi şehri Bulgar yerinde 1100 yıl elik İslam dinin devlet bularak kabul etken alı bayramını şatlığın bülürge deyip, urtaklaşırga deyip geldik. Kişegine de Kazanda Alı Meşitke nigiz taşların salı buldu. Hem Rossiyada yaşayan, Tataristan'da tugul, bütün ülkelerdeki bulgan bizning milletteşlerimizning, bizning halkımızning küzü Tataristan'a yönelgen. Tataristan'ın örneği işli alıp bizge örnek kürsete alığı, ol bizning işlerimizge de alı yardım berip tura. Hem bugünkü Bulgardagi meclis ol şu matur bir yezik kaşı kibik biz birgeleşip şu alı siyinişlerini sizning bilen ortaklaşabız. Menali söyleyen vakitinde hürmetli Mintimir Şeripovich sözünde etken idi. Bu uğuşlarını Allah'ın rahmeti bilen elbette işlenile. Lakin anı işlevişi kişiler de var. Hem Tataristan Respublikasının modeli alarının karar kılgan vakitlarında dinlerge, milletlerge matur ittirip, tigiz ittirip karap, Kır Şerif Meçhidini tizigen vakitte da hem Bulgar jirligin tiziklendirüde, Volski utravın tiziklendirüünde de alar birgeleşip bu işlerini başkardılar. И в этой связи будет, конечно же, правильно и справедливо нам вспомнить о том, что этот праздник бы не состоялся без многолетней, благородной, патриотической деятельности первого президента Республики Татарстан Минтимира Шариповича Шаймиева. Я хочу напомнить его слова, когда в начале всех этих больших мероприятий он сказал: возрожденные исторические памятники Булгара и Свияжска должны стать центрами духовного притяжения людей во все времена. Наш совместный благородный труд будет достойно оценен современниками и потомками. Уверен, коль мы взялись, иншаллах успех придет, иншаллах біз булдырабыз. Аллаға шүкір, міне Аллах берген тауфик білен, hem bulduklu yiğitlerimizin Tataristan Respublikasının yetekçiliği
Рустам Нургалиевич Миннихановның Дәүләт Советы, Бөтен дөнья татар конгрессы һәм башка күпләребезнең гомум эшчәнлеге белән менә без бүген шушы олы бәйрәмнәргә килеп җиттек. Уважаемые участники конференции, в завершении своего приветствия также хотел бы отметить, что мы сегодня празднуем праздник в особых условиях. Безусловно, у всех праздничные настроения. Празднование на федеральном уровне нашего мероприятия – это не только важный день для мусульман, но и для всей страны в целом. И то, что на протяжении нескольких дней в центре нашей любимой огромной отчизны, в Казани, происходят эти важные события, и Казан-саммит, и группа стратегического видения, и сегодняшние мероприятия, они являются доказательством того, что татары, мусульмане вносят свой огромный вклад в дело укрепления и согласия между народами, в дело безопасности нашей страны. Обратите внимание, в списке 48 недружественных стран по отношению к России нет ни одной мусульманской страны, ни одна мусульманская страна мира не присоединилась к санкциям против нас. Это говорит о том, что весь мусульманский мир понимает и поддерживает курс и руководство нашей страны и с пониманием, уважением относится к нам. Это благодаря тому, что и федеральные власти, и региональные власти ведут выдержанную, правильную политику по отношению к нашим религиям и национальностям. Искренне еще раз хочу всех вас поздравить с этим замечательным праздником. Сезгә барыгызга да саулык, сәламәтлек, хайырлы гомер, иминлек һәм безнең халык, безне кичкенә вакытта өйрәтәләр иде. Рахмәт яусын дигәндә Алланың рахмәте яусын дип әйтегез. Сезнең рахмәтегез белән генә бәлки ерак бара алмабыз, ләкин Алланың рахмәте яуса, ул вакытта иншалла бөтенебезнең киләчәгебез Аллаһ насыйп итсә, хайырлы һәм бәрәкәтле булыр. Бәйрәм белән сезне. Слово председателю Координационного центра мусульман Северного Кавказа Исмаилу Хаджи Бердиеву. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Уважаемые президенты, уважаемый президиум, уважаемые друзья, сегодня у нас очень большой праздник. Очень большой праздник. Несмотря на погоду, на холод, на дождь, мы все вместе здесь. Мулла – это такой человек, когда увидит джамаат, то хочется говорить, говорить и говорить. Поэтому и по-русски, и по-татарски. Я по-татарски не знаю, только по-русски буду говорить. Карачайча поймете, да? Я хочу вам всем передать приветствие от мусульман Северного Кавказа. Вот здесь мы вместе с муфтием Северной Осетии, Хаджи Мурат Хаджи, вместе с вами празднуем. Это действительно большой праздник. У мусульман большего праздника нету и быть не может. Мы должны быть вместе. Особенно сейчас, когда у нас в стране тревожное время, когда по соседству идет война, мы все должны быть сплоченными. Мы должны просить Всевышнего Аллаха, чтобы Аллаху Таала помог всем нашим ребятам, которые сейчас воюют. Воюют с этими фашистами. Во время войны их уничтожили, но не добили, остались. Вот теперь возрождаются и начинают поднимать голову. Надо их уничтожить, изолировать. Без этого не получится. Огромная благодарность нашему президенту Путину. Это мудрый, умный человек. Когда он сделал ракеты, наши вооруженные силы,
он после этого уже начал наводить порядок у наших границ. Когда появился Сармат, вот тогда у него была уверенность, что никто не посмеет на нас посмотреть косо. Он прекрасно знает и сказал об этом: если кто-то сунется, то он обязательно незамедлительно получит. И поэтому мы уверены. Иногда, когда смотришь, некоторые начинают сомневаться. А почему так долго тянется? А почему не можем? Что, силы не хватает? Ни в коем случае нельзя верить этим слухам. Силы есть, все есть. Иншаллах, победа будет за нами. А нам всем надо молиться и просить Всевышнего, чтобы Аллаху Та'ала помог. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'ала ва баракату. Сөз Татарстан Республикасы мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллинга. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Беренче чиратта безнең җитәкчеләребезгә рәхмәт әйтәсем килә, муфтиләребезгә, барыгызга да сез килдегез, бик зур рәхмәт. Бер фикеремне генә җиткерәсем килә. Аллаһ шөкер, 89 елда хөрмәтле Талгат хәзрәтебез бу бәйрәмне хиҗри таквим буенча үткәргән. Бу нәрсә турында сөйли? Хиҗри таквим буенча 1100 ел үткәрелде һәм шуннан соң динебезнең үсеше башланды. Шулай бит? Россиядә 89 елдан соң үсеш башланды. Һәм бүгенге дата ул җитәкчеләр тарафыннан, тарихчылар тарафыннан кабул ителгәч, нәрсә турында сөйли? Мәгълүм булганча, христианлык Россиягә 988 елда гына керә рәсми рәвештә. Һәм без 922 елда кабул иткәч, димәк, Россия җирлегендә беренче дин ислам дине килеп чыга. Шулай бит? Шуның өчен бу дата безнең өчен, барыбыз өчен бик мөһим җәмәгать. Шуңа күрә кем катнашты, кем килде, Аллаһ барыгыздан да разый булсын. Ә хәзер барыгызны да намазга чакырам. Hörmətli tamaşaçılar, менә без артта азан тавышын ишетәбез, димәк инде бөтен бәйрәмгә җыелган халык хәзер өйлә намазына китәчәк. Без бүген Татарстан Яңа гасыр каналы сезнең өчен Болгар җирендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган тантаналы чараны, тантаналы бәйрәмне трансляцияләдек турыдан-туры. Һәм бу эштә безнең коллегаларыбыз катнашты. Барысына да зур рәхмәт белдерәбез. Һәм әлбәттә алдагы көннәрдә дә, алдагы минутларда да Татарстан Яңа гасыр каналыннан аерылмассыз дип өметләнәбез. Татарстан Республикасы Болгар җирен торгызучыларга, аны тернәкләндерүчеләргә шактый матур сүзләр әйтелде. Республикабыз адресына бик зур бәя бирелде. Һәм әлбәттә бу сүзләр, бу кутлаулар, бу тәбрикләүләр, изге дугалар кабул булсын. Безне бу кутлаулар, бу сүзләр барысы да яңа җиңүләргә, яңа эшләргә, яңа казанышларга илһамландыра. Иншалла, барыгызга да зур рәхмәт. Сегодня мы стали свидетелями торжественного мероприятия, посвященного 1000-столетию принятия ислама в Волжской Булгарии. Именно здесь 11 веков назад был официально принят ислам нашими предками, булгарами. А мы завершаем нашу трансляцию. Торжества по поводу 1000-летия проходят во всероссийском масштабе. И пусть это будет залогом толерантной, мирной, добрососедской жизни народов нашей страны. Турдан-туры трансляциядә Луиза Закирова һәм Илдар Кыямов эшләде. Тагын бер мәртәбә бәйрәм белән ихлас котлыйбыз барыгызны да. Һәм әлбәттә алдагы көннәрдә дә бердән булыйк, бергә булыйк. Янә бер кат бәйрәм белән ил көннәребез нурлы булсын, ил көннәребез тыныч булсын. Барыгызга да саулык, сәламәтлек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.
Современная музыка мусульманского мира. Концерт, посвященный 1100